Бүген Мәскәүдә дә Габдулла Тукайны искә алып, туган тел көнен билгеләп үттеләр. Башкала татарлары тарихи үзәккә Новокузнецк урамындагы скверга җыелды. Бирдә бөек шагыйрьгә моннан 13 ел элек һәйкәл куелган иде. Мәскәүлеләр шушы татар бистәсендәге Тукай монументына чәчәкләр китерә. Мәскәүдәге татар мәдәни үзәге каршында эшләүче сәнгать коллективлары тамашачыларны үзләренең чыгышлары белән сөендерә. Скверда бүген Тукай шигырьләре, баян тавышы һәм халкыбызның гимнына әйләнгән туган тел җыры яңгырады. Тукай һәйкәленә чәчәк салганнан соң башкаланың татар җәмәгатьчелеге мәдәни үзәккә юл тота. Бирдә шагыйрьнең туган көне уңаеннан музыкаль шигъри кичә оештырдылар. Назифә Каримова сүзләренә, Найля Фатихова музыка кигә салган Тукайга дигән җыр яңгырар һәм аны башкара шатлык ансамбле җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Зәмзәмия Сахабутдинова. Жырлағанда күйшін тауықлары жырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирен азмас тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һичмилем һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Ул авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы да бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә эссе түгел, урта һава. Парад шигыре шуның дәлиле. Хәзер сезнең каршыгызда татар моңнары бу җырны башкарачак. Бер тавыш килеп Мәскәү кызы Камила Юнусова, аның укытучысы, монда 20 елдан артык белем бирүче балаларга Асия апа Рахмани. Бер татарча сүз белмәгән бала сезнең каршыгызда хәзер чыгыш ясый. Күп конкурсларда җиңеп чыкты инде бу кыз. Әйдәгез аны алкышлар белән каршы алыйк. Һәм рәхмәт.
Габдулла Тукай, таян Аллага. Эй бәһәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт диген уж-буш җиһанда яктый ул рәхимле, әткән әнкәннән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең, һичбер бозык уй күрмәгән, пак телендә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вөжүдең пак синең. Син фәрештә булышыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыйылдыга, ихлас белән тезлән дә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар каршына. Эй бәһәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таянсын Аллага. Хәзер генә яңгырап китте, таян Аллага. Һәм Шүрәле, Су анасы поэмасы, Кояш һәм ай, Кызыклы шәкер. Менә хәзер Кызыклы шәкер шигыре сезнең каршыда яңгырар. Аны укый сезгә. Шулай ук Асия Барахманиның укучысы Алина Габитова. Каршылык. Габдулла Тукай, Кызыклы шәкерт. Әйдәле, Акбай, әйрәнсин, арт аягы берлертер. Алма, туп-тырытыр, тез утыр, яхшы утыр. Ни кайзаклыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә, мин туганга тик 2 айла булыр. Я эшкенә. Юк йөрәмим, мин өйрәмим, минем уйныйсым килә. Шул болынарда ятасым, шунда алмыйсым килә. Эх, җүләр маймай, тырыш яшьләй, зурайга җәлсү, картаеп каткач буыннар, эш белү уңайсыз ул. Безнең бүгенге кичәбездә Тукайның шигырьләре күп яңгырар. Аның безгә әйтергә теләгән фикерләрен күңелебезне салып тырнып инде, ярыймы? Кешене ышаныч дигән бөек көч яшәтә. Шуңа җигәр бирә. Һәр мөмин мөселманның андый көче, ышанычы билгеле иман. Иман ул иң элек Аллаһ Тәгалә. Илаһиятка ышану булса, икенчедән ул сафлык, рухи паклык, изгелек, шәфкатьлелек һәм киләчәккә якты өмет белән карау. Без хәзер ишетербез бәйрәм вә сабыйлык вакыты дигән шигырендә Тукайның. Аны укый безгә Мәскәү егетләре ансамбльның җитәкчесе, җырчы, продюсер, гомумән олы җанлы дустыбыз Рафик Валитов. Каршылыгыз. Сабый вакытын сагынмакта һәр шагыйрь дә, ачы тәмле хыялдыр бу һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә, минем дә исемә төшә. Уйнамакчы булам балалар белән бергә. Төшә искә, вәләфә кич яткан чагым, уйлап, кайчан таң дип улатмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк штаннарны баш астыма иеп куеп яткан чагым. Таң алдыннан ялгыз йоклап киткән чагым. Төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәйемнең тавышлары колагымда. Гайет җитте, турап багым. Таң аткачтан урам буеп чапкан чагым. Гөнаһсыз килеш, ләззәт, хозур тапкан чагым. Корбан ите, төрле тәмле аш өстенә, гайет укып, килә-килә кайткан чагым. Уйласам ул якты көнне килә күзгәч, хозурласын инсан өчен бу хәл бу яшь. Бәйрәм көнне күктән җиргән нурлар ага, әйтерсеңлек чыккан бу көн 2 кояш. Тәңре, чигенче яшемне синнән сорыйм, теләгемне синнән сорамый кемнән сорыйм. Бәйрәм көнне бер генә сабый булып торыйм, рәхәтләнеп, сикереп, көлеп, уйнап йөрим. Әллүки
Talyan Jır Teatrı solistkası Haniye Ferhi bilen birlikten jırlap 45 yıl boyuna Tatar halkına hizmet etken talantlı jırşımız Hamise Husayinova. İsimli halk özü birgen. Millet birgen isim ol. Meni eğer seniki dep isepleseler, min dakatli yazgan Tokay. Ol millet halk hıyalın barlık hıyallardan da tatlırak sanagan. Eğer millet meni iltifat etti, iske alsa, şu benim maksatım, tilegim hem bəxitim. Hazır dağın bir şiirini okup gitem, rahim etip tınlarız. Ana doğası deb atalı. Mine kiş, zor ağıl üstüne çıktı nurlu ay kalkıp, kümüşlenmen bütün iller ve sahralar tıra balkıp, avıltın. Irtenge kişke kadar hizmet etip argan, halk yoklay, katı, temli ve rahat yokuğa tolgan. Uramda ümitler de avul ülgen, tavuştın yok. Avul kırıyında bireyde fakat sünni tıra berut. Ana şu işinde yestüğünden sonra bir karşık namazlıkka oturgan. Bar cihandan köngülün arşık. Көтерген қол дұғаға яд ете аушында өз ұлын Құдайым дей бәхітлі болсайды сүйген ғазиз ұлым. Тамадыр міскінімнің тамшы көзлерінен еш. Қарағыз шу дұғамы енді Тәңірі қаршына бармас. Hazır Tertilevki Yangri, anı başkara Dostluk Ansabı'nın jetekçisi, Mınglı tavuşlu jırşımız Reise Kabirova. Thank you.
көндүсе конкурсында гран-при яулаган талантлы яшь җырчыбыз Рената Бадамшина. Каршы алыгыз. Габдулла Тукай сүзләре Алмаз Мөнасыйпов кие туган авылым. Талантлы шигырь сөйләүчебез, татар әдәбиятын яратучы Гөлфия Якупова. Хәстә хәле Габдулла Тукай. Көн туа. Мин һәр көнне хикмәт, мәгънәдән бик зур эш күрәм. Күз йомам төн буе, йомсам кытышкач төш күрәм. Юк янымда чын кеше, булсанда да мин чит күрәм. Белмәдем капшап, фәкать һәр йөздә кагаз бит күрәм. Битте иман, мәрхәмәт, шәфкать, мәхәббәткә тамам. Бәйле корбанлык кеби, алда кызыл кан, ит күрәм. Кышта очкан күбәләк төсле гүзәл кызлар миңа ник йөриләр дип, кирәксез бер чуарлык дип күрәм. Җирдә нык басмый, аяк астында йомшаклык күрәм. Эй үлем, мин синдә бер хәсрәт, бер шатлык күрәм. Акмый тышка мәгънәләр, кипкән күңелнең чишмәсе, калган урынында хәлакәт чокыры, баткаклык күрәм. Юк нәҗәт, фикрем чирсәм дә үземнән үзгәгә. Кызгын ислам гәүдәсендә, кәгъбәсендә бот күрәм. Тик болай бер авырумынмы,
Әллә Обломовтамы? Күн сайын ес сулса сулсын, жанда не қытлық көрем. Ауру жанның бишмәте, тәнне даваның түрлісі бірлі һәр күнні ямый. Ертән тағын йыртып көрем. Бар иде бит ялгыз калып, жырлап юанган чакларым. Ярты жырдай иде. Күкрәкне тотам да еткерем. Sizin karşınızda Başkara Naila Dusmetova, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, вокал студия җитәкчесе, бу җырга көйне язган Рөстәм Яхин. Каршы алыгыз. тәсирендә язылган «Тәсир» дигән шигырьне укый безнең талантлы кызыбыз, шибәр кызыбыз. Күптән түгел генә Россиянең иң яхшы татар теле укытучысы дигән исемне алган Альбина Валиева. Гомернең иң читен, җайсыз, уңайсыз бер минутында
Әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының мин утында, укый тиз-тиз күңелдән бер гаҗәеп сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Оча күңелдән бөтен шик-шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм. Яңакларны мөкаддәс күз яшем белән инҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мөкмин. Килә рәхәт җиңеллекләр, азат булам авыр йөктән. Ходай, син тыйган эшләр тәмам кирәксез вә яраксыз дим. Иям баш сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһы әкбәр дим. Киңәш. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Эчеңдә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең йыла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен шулай сөярләр, бәхетсезләрнең үсләреннән көләрләр. Серең белгәч кызартырлар йөзеңне, җүлә бу дип ачылмаслар күзеңне. Әгәр басса сине бер заманны, йыланы йомшамас хәсрәт һәм кайгы. Утыра улакка, кайда һич кеше юк. Сабыйдай тәмле күз яшы түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагында. Диген син, күзләрем никтер авырта, üzülми яшь ага кич һәм иртә. Менә шушындый киңәш бирә безгә Тукай. Сереңне сөйләмә ди, кайгы хәсрәтләрен күрсәтмә, эчендә булсын. Biz 20-нче гасырда Тукай белән яшәдек. 21-нче гасырга Тукай белән атлап керәбез. Тукай мирасы яшәгәндә милләтебез дә яшәр. Татар халкы милләт булып яшәгәндә Тукай да яшәр. Тукайны өйрәнү, иҗатының әле билгеле булмаган якларын ачу, аны зурлау, аның бөеклеген буыннан буынга җиткерә бару галимнәребезнең, әдәбият белгечләренең, дин әһелләренең һәм укытучыларның изге бурычы. Изге эштә Ходай ярдәмен бирсен.